Түзетіп бере алар Бүтіннесін бізге телефонны үдікне Сәғәті бізнеде Білмәгеннәр юқ шу Білелер барысын Әкім нәрсін ол фиксилер Әйдәлі сір болсын Әкім нәрсін ол фиксилер Әйдәлі сір болсын Миксер. Әнисей, неге инде тагын савыт сабаю жиһазына дисең? Чөнки көн узын барыбызга да куәт алырга кирәк. Мин ул жиһаздан куәт алырга яратмыйм. Микродулкынлы мишкә керә алабыз яки чәйнеккә. Ой, юк. Мин аш-су жиһазларын бөтенләй яратмыйм. Онда күңелсез. Кайда кызык сиңа? Компьютерда. Әнисей, ярыймы шунда куәт алсам? Онда тәмлерәк ул. Туклану тәмле генә түгел, файдалы да булырга тиеш. Кешеләр дә конфет кына ашамый бит. Билгеле булганча, кешеләр ризык белән, ә фиксилар җайланмалар куәте белән туклана. Кешеләр төрле ризык ашый. Фиксилар да шулай ук. Аларга төрле җайланмалар куәте кирәк. Машина куәте аларны җитезрәк итсә, компьютерныкы акыллырак, ә сәгатьнеке төгәлрәк итә. Шул сәбәпле фиксилар бер генә урында утырмаска тырышалар. Мәсәлән, телевизорда гына. Алар һәр вакыт бер җайланмадан икенчесенә күчеп йөриләр. Hayırlı irte, Dimdimiç. Куфта насыл? Менә сөт эчәргә куштылар. Әни әйтә, сөт файдалы дип. Ә мин сөт яратмыйм. Ага, Нолик, эләктең. Бар әле? Юк, бармыйм. Әнә Димдимыч та ашарга теләми. Нигә? Ул да сөт яратмый. Яратмый? Ул аны эчәргә белми. Менә безнең нәрсә бар? Нәрсә? Нәрсә? Миксер. Миксер ул төрле ризыкларны катнаштыручы аш-су җиһазы. Аның ярдәмендә кремнар, соусларда йомырка тәбәсе дә ясап була. Ә ул ясый алган иң тәмле әйбер сөт коктейле. Моның өчен сөткә туңдырма, җимеш суты, җиләк кушалар. Кем нәрсә тели? Аннары миксер шуларны тиз-тиз генә аралаштыра, булгата да коктейль барлыкка килә. Коктейль өчен безнең нәрсә бар? Кура җиләге кайнатмасы барамы? Бара. Җир җиләге? Ярый. Монда банан да бар. Мин шоколад таптым. Ә мин туңдырма. Кабыз миксерны. Уяныплар китәбез ихо, керәбез яңа көнгә. Иртәнге яшыбыздан ихо, калмасак иде бердән. Иртәнге ашыбыздан ихо, калмасак иде бердән. Яратыйк әле сөтне ихо, сөте бит укыш куәт. Безгә балаларга ихо куәте булу кирәк. Безгә балаларга ихо куәте булу кирәк. Яратыйк әле сөтне ихо, сөте бит укыш куәт. Яратыйк әле сөтне ихо, сөте бит укыш куәт. Яратыйк әле сөтне ихо, сөте бит укыш куәт. Кызы, кайбер бу миксер дигәнне мәстәкәй. Ә коктейльне бөтенесеннән бер юлы ясасак, нәрсә булыр икән? Әйдә, ясап кара. Ой, сөт бетте?
яратмыйм дигән идең. Мин аны эчә белмәгәнмен икән. Симка, ни булды монда? Нолик кая югалды? Хәзер күрсәтәм. Нолик, менә син кайда икән? Син бит аш-су җиһазларын яратмыйм дигән идең. Миксерны яратам. Ул файдалы белән тәмлене катнаштыра. Мультипликацион фильм халкыбыз мирасы студиясендә тәрҗемә ителде. Кемнәр соң ул фиксиләр?